Казан дәүләт аграр университетын тәкъдим итүче Казан Style КВН командасы. Әйдә син дә тик торма, безгә кушылып җырла. Һич боегып утырма, безнең дулкында бул. Йөзләрдән шатлык китмәс, гомерләр зая үтмәс. Казан Style белән күңел ачарга кирәк. Сәлам дуслар! Сезнең каршыгызда Казан Style КВН командасы. Ширек финал. Киттек! Тыгыдык! Аллага тапшырып безнең беренче миниатюрабыз күз алдына китерегез. Мөнир Рахмаев мәктәпкә укытучы булып эшкә кайткан. Так, балалар, кем ишен әзерләде? Кулларын күтәрсеннәр. Куллар, кая куллар әйдә! Күз алдына китерегез әле. Авыл малае шәһәр клубында бер кыз белән таныша. Ой, иртә. Иртә. Перебор. Дуслар. Ишеттегезме әле? Дөньядагы иң тиз җырчыны. Кем ул? Кая? Бу иң тиз җырлаучы? Татар эстрадасын егетләр бер кеше дә уздыра алмый. Кой әйдә. Дуслар, әйдәгез тагын бер кабат карап үтик, ничек авыл малае шәһәр кызы белән клубта таныша. Салам. Исемең ничек? Синең исемең Алсу? Юк. Ләйсән? Юк. Биби Камал? Хамида дуслар, әйдәгез карап үтик. Бик озакка сузылган армияга озату. Алыма бөреле, алыма чәчәге төреле. Оппа. Булды. Күршеләр килде. Егетләр, анда Фәрит армиядан кайтып җитте. Җиттеңме? Дуслар, шуның белән безнең чыгышыбыз ахырына якынлашты. Алла бирса, ярым финалда күрешәбез. Казан дөрес әйтә. Казан Style КВН командасы. Рәхмәт, дуслар!